Тур эфирда яңалыклар чыгарылышы, сәнмесез студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңлек тапшыруның кайбер темалары хакында. Шәһәрдә суыткычлар җитештерүче Хайыр заводы ачылды. Завод ачылу тантанасында Гүзәл Шихапова булып кайтты. Сыйфатсыз спиртлы ичимлек сатып, акча эшләргә теләгәннәр Чаллыда 20 тоннага якын контрафакт алкоголь сатудан алынды. Борчыган сораулар шактый эшмәкәрләр алдында шәһәр прокуроры җавап тотты. Тукай әсәрләрен яттан, бакчада тәрбияләнүчеләр арасында иң яхшы шигырь сөйләүчене ачыкладылар. Тимурчылар инвалид кызга ярдәм итәргә алынды. Республика күләмендә игелек кылу атнасы үтә. Тездән Россия базарында Чаллыда чыгарылган көн күрү җиһазы барлыкка киләчәк. Бүген шәһәрдә суыткыч җитештерүче Хайыр заводы ачылды. Әлеге марка дөнья күләмендә танылган җитештерүче. Аның заводлары төрле илләрдә урнашкан. Завод ачылу тантанасына Рөстәм Миңнеханов һәм Идел буе округында Россия президентының вәкаләтле вәкиле Михаил Бабич та килде. Алар бу эре проектның Чаллы өчен генә түгел, республика ил күләмендә дә мөһим икәнлеген ассызыклады. Ни өчен? Теманы хезмәттәшем Гүзәл Шихапова дәвам итә. Завод 24 мең квадрат метр мәйданны били. Биредә ел сайын 250 мең дәнә суыткыч җитештерергә телиләр. Җәлеп ителгән инвестициялар күләме 40 миллион доллар. Бу әле башы гына ди җитештерүчеләр. Июньгә кадәр тагын шуның кадәр диярлек инвестициялар җәлеп итү көтелә. Оешманың генераль директоры Чаллыда ачылган җитештерү киләчәктә уңышлы булыр дип ышана. Хайыр алдынгы үстерелешле территория резиденты булуны да максат итеп куйган. Татарстанда инвестициялар өчен уңай климат, шәһәр һәм республика җитәкчелеге дә ярдәм итәргә әзер. Җитештерү өчен бөтен шартлар бар. Чаллы яхшы урында урнашкан. Уңай яклар җитештерүчеләр өчен генә түгел, шәһәр һәм республика өчен дә җитәрлек. Агымдагы елда биредә 500-гә якын кеше эшләячәк. Шәһәрдәшләр махсус Кытайга барып укулар узган. Мы видим, насколько сегодня... Бүгенге көндә яшәү дәрәҗәсе яхшыра бара. Хайыр оешмасы җитештергән электротехниканы Россиядә яратып кулланалар. Эш урыннары яңа технологиялар да мөһим. Бердә җиһаз гына җыймыйлар, өйрәнүләр үзәге дә оеша. Хайыр компаниясе Россиягә җитди адымнар белән керде. Хезмәттәшлек озакка сузылыр дип ышанам. Кытайдагы дөнья күләм оешманың безнең республикада урнашуы башка инвесторларны җәлеп итәргә дә ярдәм итәчәк. То, что сегодня такие компании. Бүген Россия базарында мондай оешмалар барлыкка килү зур уңыш. Алар башка оешмалар өчен магнит кебек. Демәк, Россия субъектларында башка яңа оешмалар да барлыкка киләчәк. Оешма киләчәктә суыткычлар гына түгел, кер юу машиналары һәм телевизорларда җитештерергә уйлый. Продукция күбрәк Россия кулланучылары өчен. Җайланмалар сыйфатлы һәм арзан бәядән булырга тиеш диләр җитештерүчеләр. Нажмите и дайте старт новому заводу в городе Набережные Челны. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Бүген Сәүдә сәнәгать палатасында эшмәкәрләр шәһәр прокуроры белән очрашты. Эшкуарларны кумарлы уеннар, сыйфатсыз юллар, ипотека фатирларын аукцион юлы белән сату мәсьәләләре кызыксындырды. Барысы турында тулырак алдагы материалда. Беренче чиратта прокурор күңелсез мәгълүмат китерде. Узган ел белән чагыштырганда җинаятьләр саны 43% арткан. Бигрәк тә караклык, машина урлау очраклары һәм интернет мошенниклар арткан. Әмма шунысы сөендерә, һәр икенче җинаять эше ахырына кадәр ачыла. В то же время взяточничество, выявление... Шул ук вакытта ришвәтчелекне ачыклау 450%-ка үскән. Әмма нәкъ менә ришвәтчелек, кредит, банк юнәлешендәге җинаятьләр 50%-ка арткан. Прокурордан соң сүзне эшмәкәрләр алды. Аларның берсен ГЕС бистәсендәге Кыңгыраулы күпергә җәелгән ташлы юл һәм элеватор тавындагы юлларны төзекләндерүгә кагылышлы сораулар кызыксындырды. Без основания ложат. Анда таш плитәләрне нигезсез җәяләр, анда сызлыклы урыннар. Шулай эшләнми бит инде. Мин моны төзүче буларак әйтәм. Анда юлны авыр техника таптатмаган. Көрәкләр белән генә аннан-моннан эшләгәннәр дә беткән. Прокурор, к сожалению или к счастью, не специалист. Прокурор кызганычка каршы таш салу буенча белгеч түгел. Тиешле тикшерү органнарына җибәрербез диде. Собственными руками заготавливаем. Үз кулларыбыз белән дару үләннәре җыеп әзерлибез. Бер генә ялган да юк. Даруларның өчесенең икесе ялган булса, монда аны эшләп булмый. Ничего себе, но если я не хочу... Бик кызык икән, әгәр минем сезнең үләнне сатып аласым килми икән, ник мин аны сездән алырга тиеш? Ягъни мәсәлән, безнең сезнең белән килешү бар ди. Мин сезгә кычыткан өчен түлим, ә сез аны миңа сатасыз. Шулай булып чыгамы? Баш табиб та теләми.
Аукцион аша түбән бәягә ипотекага фатирлар сатып алу буенча да сораулар булды. Гади чалалыларның анда катнашу мөмкинлеге юк. Менә шуңа күрә дә төрле махинациялар килеп чыга ди эшмәкәрләр. Прокурор бу сорауга тиз генә җавап бирә алмады. Шулай да бу мәсьәләне тикшерергә вәгъдә итте. Илшия Валиуллина, Елена Камалова, яңалыклар. Шолда хукук сакчылары сатудан 7 тоннаға якын контрафакт алкоголь ичимлекне кулланудан алды. 34 яшьлек шаулы спиртлы ичимлекләрне күпләп сәүдә үзәкләренә тапшырган. Уланы күрше төбәктән кайтарткан, продукцияның документы да, сертификаты да булмаган. Спиртлы ичимлекләрне тикшергәннән соң продукцияның кеше сәламәтлегенә зарарлы булуы ачыкланган. Гаепләнүчеләргә карата җинаять эше кузгатылды. 15 апреля подозреваемым была завезена очередная оптовая партия. 15 апрельдә аңа контрафакт алкогольның чираттагы партиясын китерәләр. Эчемлекләрне бушаткан вакытта иратны кулга алалар. Гараж һәм автотранспортны тикшерү барышында 7000 литрга якын алкоголь продукция алынды. Алар арасында коньяк һәм төрле маркадагы аракы. Җинаять кодексының нәкъ шушы маддәсе буенча тагын бер шәһәрдәшебез гаепләнә. Бу очракта контрафакт алкогольның күләме 10 тоннадан да артык. 48 яшьлек ир-ат Казан проспектында урнашкан гаражында 10 000 шешә алкоголь продукциясе саклаган. Алар 1 литрлы һәм литр ярымлы шешәләрдә булган. Ир-ат бу продукцияны шулай ук сәүдә шелтәрләренә сатуга куйган. Спиртлы ичемлекләрнең гос таләпләренә туры килмәвен ачыкланды. Тикшерү дәвам итә. КамАЗ заводы Кырымдагы автопаркны яңартуда булышты. Ул ярым утрауга лизингка 70 пассажир автобусы тәкъдим итте. Нифазларга Евро-5 экологик двигательләр куелган, автобуслар метан ягылугында эшли, 105 кеше сыйдырышлы. Wi-Fi һәм видео күзәтү системасы көйләнгән коляскаларда салонга җиңел керә ала. Салонда утырган килеш куткару хезмәтләрен чакыру мөмкинлеге бар. КамАЗ беренче туристларны кабул итте. Сәнәгать туризм кысаларында автогигант белән Ижау лингвистика лицее укучылары һәм укытучылары танышты. Алар автомобиль һәм пресс-рам заводында булды. Әлеге заводларда күрсәтер экспонатлар шактый. КамАЗның яңа серияле кабинасын җыю бик үзенчәлекле. Аны ясау өчен кулдан эретеп ябыштыру җайланмалары, роботлар, шулай газлы тирәлектәге дугалы эретеп ябыштыру кулланыла. Сыйфатны контрольдә тоту өчен 3D модельле лаборатория эшли. ПРЗның тагын бер үзенчәлекле җиһазы Рейслер, металлны чистарту линиясе. Ул киңлеге 2 метр, узынлыгы 12 метрлы металлны майлый һәм чистарта. Мөһим үзлеге бар, минутына 150 килограмм металлны щуки. После дробимета идет правка металла на правильной машине. После правильной машины металл маркируется. После маркировки проходит стадию промасливания, чтобы не происходила дальнейшая коррозия металла. И после этого на третьем портале стапелируется в пачки, и металл отправляется на место хранения. Әлеге производство оптимальләштерү максатыннан эшли. Хәзер завод металл чистарту белән шөгыльләнүче чит фирмаларга таянмый. 2015 елда картер брусларын җитештерү буенча яңа технология кертелде. Проект кысаларында иске җиһазлар урынына картер брусларын җылытучы яңа газ миче суыту системасы куелды. Яңа линия табигый газга һәм металлга киткән чыгымнарны киметергә мөмкинлек бирә. Нинди заманча җиһазлар гына булмасын, иң кыйммәтлесе әлбәттә кеше хезмәте, чөнки нәкъ менә алар мөгъҗизалар тудыра. Мин КамАЗда ел ярым эшлим. Безнең бригадада нигездә яшьләр 24-тән алып 30 яшькә кадәргеләр. Проходил тут практику и остался тут. Биредә практика үттем. Практикадан соң заводта калырга булдым. Металлны чистарту буенча яңа линия булачак дип әйттеләр. Миңа барысы да охшый. Коллектив яхшы. Фәридә Сабирҗанова, Константин Величко, яңалыклар. Тренинг башланыр алдыннан колледж һәм техникум. Кама төбәгенең 4 махсус белем бирү учреждениесен Ford Solars оешмасы яңа двигательләр белән бүләкләде. Апрель башында Эрчи һөнәрләр чемпионаты узды. World Skills Russia бәйгесе кысаларында Ford Solars оешмасы җиңүчеләргә двигательләр алуга сертификатлар тапшырды. Мондый бүләк Алабуга, Түбән Кама, Чаллы, Мамадыр студентларына эләкте. Чара кысаларында уку йортларындагы мөгаллимнәр өчен дә тренинг узды. Тренинг башланыр алдыннан колледж һәм техникумнарда белем бирүчеләргә двигательләр җыю процессын күрсәттеләр. Чаллы педагоглары Алабуга заводында беренче тапкыр. Аларны биредә барысы да автоматлаштырган булуы гаҗәпләндерде. Җитештерү 95%-ка кеше катнашыннан башка уза. С конвейерами мы не работаем.
Biz jihazlar белән таныш булсак та, конвейер эшен күргән юк иде. Биредә бездә кулланылмый торган махсус эш кораллары бар. Барысы да автоматлаштырылган. Я много нового здесь увидел. Мин биредә яңа нәрсәләр белдем, яңаша җыю технологиясын күрдем. Бик ошады, барысын да беренче тапкыр күрәм. Двигательне ничек җыйганнарын күргәнем юк иде. Тренинг двигательне җыюга багышланды. Белгечләр аның төзелеше турында сөйләде. Эш барышының нидән гыйбарәт булуын аңлатты. Киләчәктә укытучылар бу белемнәрен студентларга җиткерергә тиеш. Завод вәкилләре үзләре дә студентлар белән очрашуларга каршы түгел. Безнең заводта двигатель генә җыела. Укуның бер өлеше двигатель белән коробканы җыю. Һәм бу моны эш башкару өчен укытучылар инде Чаллы автомобиль заводына барачак һәм инде анда өйрәнәчәкләр. Түбән Камадагы политехника көллияте һәм Чаллының автомеханика техникумы бер атнадан соң заманча двигательләрне үз уку йортларында күрәчәк. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Тукай әсәрләрен яттан. Бакчада тәрбияләнүчеләр арасында иң яхшы шигырь сөйләүчене ачыкладылар. Тимурчылар инвалид кызга ярдәм итәргә алынды. Республика күләмендә игелек кылу атнасы үтә. Проведите отдых в санатории Шифалысу и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 36919. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Жесткие, мягкие, астигматические, ночные, возрастные и цветные линзы в салоне «Челны Оптика». Новый город 4001, телефон 45 12 46 и Новый город 116, телефон 45 12 45. Международная компания Хауган, производящая лечебную продукцию на основе китайской медицины, приглашает всех желающих на встречу с врачом высшей категории по адресу ГЭС 42/2, кафе «Хозяюшка». Игътибарыгызга яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Вакытында прививка ясатсаң, авырыны булдырмый калып була, белгечләр шулай дип белдерә. 24 апрельдән иммунлаштыруның Европа атналыгы старт ала. Сәламәтлек саклау идарәсе халыкка прививка ясаудан курыкмаска өнди, шулай да вакцина ясатудан баш тартучылар саны арта бара. Узган ел аларның саны халыкның 1% тәшкил итсә, хәзер 3%. 24 апрельдән һәм алдагы 7 көн дәвамында шифаханәләрдә халыкка прививканың мөһимлеген һәм аны ясатырга кирәклеген тагын бер кат искә төшерәчәкләр. Белгечләр белдерүенчә, бигрәк тә балаларга игътибарны арттырырга кирәк. Прежде чем отказаться от прививки. Без баланы авыруның үзеннән генә түгел, аны эпидемиядан да, вируслардан да саклыйбыз. Прививкалардан баш тартканчы, ата-аналарга без баланың хукукларын бозмыйбызмы дип уйланырга кирәк. Кайчак балалар үсә төшкәч, әти-әниләрнең аларга прививка ясатудан баш тартуы белән килешми. Минем тәҗрибәдә дә шундый очраклар булды. Тукай язы дәвам итә. Бөек язучының күңел җылысы һәркемнең йөрәгендә яши. Абдулла Тукайның жаты балалар бакчасы балаларына да бик яхшы таныш. Бүген Чаллыда яшь башкаручыларның бөек язучының әсәрләре буенча бәйге финалы үтте. Әкият һәм шигырьләр илендә безнең хәбәрчебездә булып кайтты. Туган көнең синең бөек Тукай, туры халкы исә тантана. Тукай безгә бай шигърият калдырган, кызыклы һәм матур әкиятләр бер буынны гына тәрбияләмәде. Дөньяга уаз салдым, мин татар гаиләсендә. Әти, әни өйрәтте. Татар иле, Тукай иле, мин аның бер кисәге. Бүген бәйрәм, Тукай көне, бәйрәм итик. Балалар Тукайны белә. Бөек татар язучысының шигырьләрен башкаручылар бәйгесендә 167 бала катнашты. Балалар бакчаларының иң яхшылары 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге 28 бала бүген менә шушы залда. Бу бәйгедә туган телне яхшы белмәгән бала берничек тә йомаклы этабына чыга алмый. Безнең беренче максат бәйгене үткәргәндә баланың ана теленә бердән уңай караш тәрбияләү, икенчедән аларның телләрен шарлау.
Тукай китаплары матурлыкка, игелеккә өнди, батыр һәм гадел булырга өйрәтәләр. Һәр баланың яраткан геройлары Шүрәле, Былтыр, Суанасы, Кәҗә белән Сарык. Балалар бөек язучының әсәрләрен укый, өйрәнә һәм тыңлый. Без моңа бүген тагын бер кат инандык. Илсия Валиуллина, Луиза Сафуанова, яңалыклар. Игелекле эшләр кылу атнасы дәвам итә, онда бик теләп кичкенә шәһәрдәшләр катнаша. Балалар Кояш игелек марафоны кысаларында балалар һәм яшьләр иҗаты сараенда хәйрия ярминкәсе оештырылды. Сәүдә рәтләре артында кичкенә тимурчылар хәйрия ярминкәсендә Чаллының барлык 110 мәктәбенең тимурчылар отрядлары катнашты. Укучылар үз кул эшләрен сатып 15 яшьлек авыру Катя Тимачевага ярдәм итәргә тели. Катя 10 яшеннән бирле рәсем ясый, кулыннан пумала төшми диярлек. Кыз белән 4 ел шәһәрнең балалар һәм яшьләр иҗаты сарае педагоглары шөгыльләнә. Я люблю рисовать, лепить. Рәсем ясарга яратам, укытучым белән картиналар, пластилиннан төрле кул эшләре ясыйбыз. Катя инвалид креслосында кызның тумыштан терәк хәрәкәт аппараты зарарланган. Аңа махсус матрас кирәк. Нам нужен матрас ортопедический. Безгә ортопедик матрас кирәк. Катяның аркасына артык йөкләнеш килмәсен, аркасы туры булсын өчен. Ул бик кыйммәт тора. Безгә ярдәм итүчеләргә зур рәхмәт. 3 бала тәрбияләүче Тимачевлар гаиләсенә шәһәрнең тимурчылары ярдәм итәргә алынды. Шәһәрнең балалар һәм яшьләр иҗаты сарае зур ярминкә оештырды. Сатуга чыгарылган әйберләр тимурчыларның кул эшләре. Бу ярмаркага мин үзем браслетларны ясадым. Бу кызга булышырга. Бу ярмаркада бу браслетларны сатам. Мы это сделали того, чтобы знак, чтобы помочь другим людям, вот то, чтобы они жили хорошо, счастливо, чтобы никогда не болели. Мы взяли зерно кофе и на бумагу приклеили сначала, а внутри сделали пустоту. А это сделали все от дерева. Киштәләрдә йомшак уенчыклар, оюкбашлар, картиналар, тәм-томнар, сатып алучыларны кызыктырырлык товарлар. Без инде әзгенә булса да үз өлешебезне кертергә телибез. Мин үзем улым өчен китаплар сатып алдым. Кызыклы әкият китаплары һәм «Животный мир» дигән китап сатып алдым. Машиналар сатып алдым. Мы сегодня хотели бы ей собрать деньги. Катяга махсус тернекләндерү җиһазлары алу өчен акча җыярга телибез. Бу ходунки яисә махсус карават. Катя яхшы итеп йоклап күтәренке кәефтә уянып безне уңышлары белән сөендерер дип ышанабыз. Игелек атнасы төгәлләнә, әмма яхшылыклар кылу билгеле бер вакыт аралыгы белән генә шикләнергә тиеш түгел, ди тимурчылар. Катя гаиләсенә алар алга таба да шефлык итәчәк. Айгөл Янусова, Тимур Ахмедов, яңалыклар. Бүген халыкара җир көне. Шәһәрдә аны өмә белән каршы алдылар. Чаллы активистлары шәһәрдән чыгу юлында урнашкан Шишмә янын чүп-чардан арындырды. Әлеге урын очраклы сайланмады, 2016 ел су саклау зоналары елы дип игълан ителде. Өмәдә студентлар, төрле оешма, предприятие хезмәткәрләре, өлкән яшьтәгеләре дә катнашты. Безнең монда якында гына бакча бар. Яшьләр, конечно, хәзер бакчаларга бик барасылары килми. Шуңа күрә аларны урманны күрсәтеп, ничек чистартырга өйрәтергә кирәк. Ничек матур чиста була урманнар, күлләр. Иртәгә Чаллыда шәһәр күләм өмә көне. Һәр елны апрель азагында бердәм рәвештә әйләнә-тирәне чистарту күптәннән килә торган күркәм гадәт. Оешма, предприятие, белем бирү учреждениеләре, коллективлар үз мәйданнарын чүп-чардан арындырачак. Моннан тыш шәһәрнең парк, бульварлары, һәйкәлләр дә игътибардан читтә калмаячак. Шәһәрне чистартуга һәркем үз өлешен кертә ала. Файдалы һәм яхшы яллар теләп, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.